Друзья, мы встречаем праздничную повозку, которая нужна для того, чтобы собрать национальные, свои родные подарки для предстоящего праздника Сабантуя. Встречаем аплодисментами, конечно. Hürmetli milletdaşlarımız, Qozonimiz Sabantuyuna әзерләнә. Milli bayramimiz boshqalarımızda 26 iyun kunini uza. Ham bugun Qozonda Sabantuyuna bo'lak jiyu tomosasi. Biz sizga shu bayramimizni taqdim etamiz. Мен бүгін мұнда болуыма бек шат. Сабантуй ең яратқан бейрамымыз. Мен Фарид Халиловичтің Мұхаммедовичтің поручениесін өтәсім келеді, аның исімінен бүләк тәбрик етесім келеді. Сабантуйлар матур етіп өтсінлер. Ринатович, бик зур рәхмәт әйткән теләкләрегез өчен. Бүләкләргә килеп алыгыз. Уважаемые друзья, добрый день, уважаемые коллеги. Сабантуй особый, колоритный праздник, у которого много традиций, одна из которых – дарить подарки тем, кто победит, примет участие в Сабантуе. А дарить подарки и делать подарки – это вдвойне приятно, и поэтому сегодня от правительства Республики Татарстан я хотела бы передать подарки для тех, кто примет участие в Сабантуе. Но подарки это непростые, это традиционная картина на коже. Татары всегда славились умением работать с кожей, и мне очень приятно эту картину подарить тому, кто примет потом участие в Сабантуе, победит в том или ином национальном виде спорта или в какой-то игре национальной, пожелать этому человеку большого здоровья, хорошего настроения и замечательных побед впереди.
Для нас все новое, очень интересно. И здесь проще свободы, памятник Ленину, вот, да. И цветы везде красиво, город вообще исторические, более тысячелетия. Вообще-то очень чистые, аккуратные. И люди тоже воспитанные. Очень вежливо относятся к иностранцам. Я здесь уже несколько лет, никогда не встречался с случаем, что невежливо относился к нам. Никогда. Идегіз. Қазір ойынларға көшеміз, Сабантуй ойынлары. Главное не падать, едомыща, расстрельно. Оп. Кем тезірек. Егіші бар, егіші ұрын, үшінші, төртінші. Yaşlar Allah. Abi istediğin getigi yırtıp koşup bulsa da ilk жеңмедіңіз siz, Бірінші орын. Молодцы. Alkışlar, аплодисменты. Гулектер, баш шансlar. Рахмет. А первый раз участвуете в такой игре? Ауызға қабыл. Ну, вообще, что-то похожее в Сибири было, да, было. Много раз такое было. Ну, какие впечатления у вас? Впечатления самые, что ни на есть, яркие. То есть такого я не помню вообще никогда. Такого духа, энергетики такой. Так что буду помнить, очень долго буду помнить. А вообще знали, что такое Сабантуй? Ну, так, смутно. Ну, у нас проводят. В Омске проводят Сабантуй. Так что буду помнить. Әфәрин, Сабантуй сүлгісі. Biz Madaniyat Ministrligi ismindən аны sizə тапшырабыз. Xayrlı gün, hürmetli milletveşler, bilgen konaklar, бүгін ширата барығызны да Татарстан Республикасы Премьер-министр орынбасары, Бүтін Дүния Татар Конгрессінің Милли Шура рәисе Шахраси Васил Габдылғаязұлы исеменнән сәлемлим һәм милли бәйрәмебез Сабан туйлар белән котлыйм. Сабан туй мүбәрәк булсын. Халкыбызның милли бәйрәме, халкыбызны бүтін татар дөньясын бер майданга туплады. Илебезнең 56 төбәгендә, 33 чит илдә Бүтін Дүния Татар Конгрессының татар оешмалары тарафыннан әлеге милли бәйрәмебез Сабан туйы гөрләп уздырыла. Әлбәттә, менә бу көннәрдә 26 көнне Татарның мәркәзе булган Казанда, шулай Кемерово өлкәсендә Кузбасста халыкара шахтерлар Сабан туйы һәм барыгызны да 3 июль көнне 11-нче Бүтін Россия авыл Сабан туйына Мөслим җирлегендә узатырган Сабан туйга барыгызны да көтеп һәм чакырып калабыз. Менә әлеге милли бәйрәмебезнең бүтән асылы күрке әлбәттә ул бүләк җыю күренешеннән башлана. Бүләк җыю бүген ул шәһәр шартларында, ләкин менә шушы үзенең асылы белән, үзенең күрке белән, менә шушы бүләк җыю күренеше белән ул әлеге Сабан туй рухын тагын да милләттәшләребезгә, халкыбызга өстәр өчен оештырыла. Һәм инде әлбәттә Сабан туйның күрке һәм төп мәгънәсе аның батырны билгеләү. Сабан туй батырын тәрбияләгән ана кешегә, әни кешегә менә татарның мамык шәлен бүләк итәбез. Һәм әлеге бүләкне чын күңелдән тапшырабыз. Һәм инде әлбәттә татар сөлгесен колгага бәйләргә рөхсәт итегез. Бәйрәм белән Сабан туй мүбәрәк булсын. Efendim, big zor rahmat sizga aytgan tilaklaringiz uchun. Ham shunday mana simvolik bo'laklaringiz uchun. Beylagiz silgini.
Biz Sabantuy Батырына бүләкләр җыю күренешен күреп үскән буын. Менә шул күргәннәрне, белгәннәрне яшь буынга тарату, буыннар чылбырын дәвам итү, гырыф-гадәтләребезнең яшәешен тәэмин итә торган күренеш бүген. Мәйданнарда батырларыбыз күбрәк булса иде дигән теләкне юллыйбыз. Шулай ук Россия Кооперация университеты Сабантуй Батырына сертификат бүләк итә. Шулай ук безнең осталарыбыз махсус батырларга дип татар халык ашларын пешерде. Игрек актив игрек. Кем беренче килә? Игрек. Бүләкләр. Өченче. Искә төшәме Сабан туйлары авылда бүләк җыйган вакытлар? Исемә төшә, мин Актаныш районы Тат Ямалы авылында дында туып үстем. Хәзерге вакытта Казан шәһәрендә ясем бик күп еллар инде. Медучилище бетереп килгәннән бирле шушы Сабан туйларını сагынып, авылга кайтып киләм. Менә авылдан килдем генә әле. Хәзер Казанныкын карыйбыз, Алла бирсә. Менә минем иң зур внучкам, оногым, Камиләм. Тоже татар гимназиясендә укый. Татар телен, татар җырларын өйрәнәбез, татар үзебезнең татарыбызны яратабыз. Камилә, Сабан туйларында катнашасыңмы? Әйе, катнашам. Нинди уеннарда катнашасың? Шүлмәк ату, бию, җырлау. От имени руководства Татарского государственного академического театра оперы и балета имени Мусы Джалиля, от имени директора Мухамедянова Рафаля Сабировича, позвольте всех поздравить с наступающим нашим всенародно любимым праздником Сабантуй, пожелать всем счастья, здоровья, долголетия, благополучия. И от имени театра позвольте мне в дар нашему Сабантую 2021 преподнести подарок, передать подарок, но еще ценный подарок, если это мои диски. Hörmətli millətdaşlarыбыз, Saban toyuna бүләкләр җыю чарасы тәмамланды. Күрәсезме, ни кадәр матур, кадерле бүләкләр җыелган. Шигүле сөлгеләр, бөтен дөнья татар конгрессыннан Батырның әнисенә шәл, түбәтәйләр. Гомумән, без сезнең барыгызны да Сабан тоенда көтеп калабыз. Һәм шушы бүләкләргә лаеклы кешеләр шушы Сабан тоенда катнашып, истәлекле бүләкләрне алып, ел дәвамында сөенеп яшәсен иде. Asırlardan bizge kilgen Sabantuy beyramları Halkımının izge yolası Jeynin kırgıyanları Sambana tuya Kükre serigin tuya Üzümsüzlük belen köşe Halkımına derya buya Sambana tuya Kükre serigin tuya